біздің оқушылар, спортшыларыбыз, оқушылар. Мына бик матур традицияға айленді бұл ярыш. Шынапта соңғы бір 10 жылда болмаса да 5-6 жылда бик матур шара. Яратып келесіз, бигерәк тә инде вождение шыдыр деп ойлаймын барыгызга да. Шоймы вождение? Башка төрләр монда бу шынапта бүгенге көндә бик актуаль бу военно-патриотик воспитание деп әйтәбез. Үзебезнең илебезне яратырга, спортны яратырга, тырышып укырга, сау сәламәт булырга. Барыгызга да уңышлар, саулык, сәламәтлек. Алып килгән укытучыларга зур рәхмәт. Алга таба да шулай күп килергә, син ярышларда катнашырга. Сезне кыскача гына бүгенге көн тәртибе белән. Безнең хәзер башланып китәчәк правил дорожного движения һәм теория. Вождение була урамда, теория читтә класста. Шулай параллельно барачак сборка автомата КМ. Тоже читтә класста була. Стрельба из пневматической винтовки булачак монда бу зданиедә безнең. Бу төрләр беткәч, чыгабыз, граната атабыз на меткость.